Киләсе 2015 елның символы кәҗә булу сәбәпле, һәммәгезгә дә кәбестәгә күчәргә киңәш ителә. Ә 2014 елны күңелле озатырга теләсәгез, киңәш итәбез безнең тапшыруны карарга. Сәлам, дуслар! ТМТV каналында Тәмле көрәш тапшыруы һәм без сезне чын күңелдән киләсе якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрикләп, бүгенге бәйрәмчә тапшыруыбызны башлыйбыз. Инде башлармын мин, әлбәттә, безнең э, легендар, легендар җырчыбыз, безнең халкыбызның э, җәүһәр ташы булган Татарстанның халык артисты, бик уникаль кеше һәм бик кызыклы менә тормыш э, юлын үткән, бик кызыклы язмышлы. Әле үткән дип кенә әйтәсем килми, әле чын-чынлап безнең э, эстрадабызда хәзер әйтәбез инде, сәнгатебездә ныклап торып иҗат итүче Хәмдүнә апабыз Тимергалиева. Көчле алкышлар! Менә Хәмдүнә апа, чын күңелдән шатбыз сезне күрергә. Үзебезнең студиябездә. Һәм инде якынлашып килүче якыннар белән сезне тәбрик итәбез. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Һәм инде Хәмдүнә апаның көндәше кем булыр соң бүген бәйрәмчә тапшыруыбызда? Ул инде Гали түгел, Галидән круче, күпкә. Ул безнең эстрадабызның чикерткәсе. Хәмдүнә апа белән бик матур, бик дәртле дуэт башкаручы. Гомумән әйтергә кирәк, Хәмдүнә апаны әле моңарчы беркем белән дә дуэт башкарганы юк иде. Юк. Ялгышмасам, шулай бит? Юк, юк. Хәмдүнә апаны дуэт җырлаткан егет. Мөнир Рахмаев, Рахмаев үзе әйдәгез. Кул чабып алыйк әле. Безнең бик җитез, бик өлгер егетебез. Сине дә якынлашып килүче яңалар белән Мөнир. Котлыйбыз, әйе. Я, әйтеп узыйм инде алдан ук безнең Хәмдүнә апабыз ул үгез елында туган. Ә Мөнир аждаһа. Әйе, ужас. Ужас кынамы соң? Шуңа күрә бүген монда утлы да булачак, итле дә булачак бөтен нәрсә һәм бик тәмле тапшыруыбыз булачак. Карамыйча калмагыз. Бәйрәм булуына карамастан барыбер көрәшергә туры киләчәк. Ничек көрәшәбез соң монда? Әлбәттә, инде төрле-төрле ризыклар пешереп. Менә бирелгән монда итләрдән, бәрәңге. Итләрендә бит әле бүген яңа ел булгач, ике төрлесе теге уйлый күрмәгез. Кәҗә ите дә бар икән бүген дип. Юк. Монда берсе менә сыер ите, берсе тавык ите. Сыер менә кызыл татлы борыч, кишер, бәрәңге, гөмбә дә бар монда хәтта. Юк нәрсә юк, Хәмдүнә апа. Мин өчен сезгә тек күбрәк аңлатам, Мөнирнең аны теге булганы бар инде, ул белә. Әй, җаен. Берсендә килеп пешерәм башын. Башлыйм ди, тукта, әйдә сөйләшәбез. Кем нәрсә пешерә бүген, кем нәрсә әзерли? Хәмдә апа. Хәмдә апа, әйдә гүзәл, сездән. Мин инде үзебезнең якта пешерелә торган ризыкны пешерәмен. Ничек атала, аның исеме бармы? Нәрсә? Борай якларындамы? Борай якларында пешерә торган. Борай, борай итеннән пешергән ит булсын. Борайча ит. Борайча ит. Бер айча ит. Бер айча. Борайча ит булачак монда. Борайча ит. Борай э, әле ул э, икенче төрле атала бит инде, ни? Халва. Халва, халва, әйе, Әйе, безнең менә Бар, бар. Исеме Ризыклы район безнең. Итле, ризыклы. Итле, ризыклы. Ә без аны монда табада кыздырабызмы, мичкә тыгабызмы? Мичкә тыгачакбыз. Аңлашылды. Әйе. Бәрәңгеләр белән кушабызмы? Бәрәңге. Борайда бәрәңге дә үсәме? Әй, үсмәгән ди. Мин күпме бәрәңге үстергән кеше. Кишер, бәрәңге, болгар борычы, э, сарымсак, э, сыр кирәк булачак. Барысын бергә? Менә Барысын тутырабыз да пешерәбез. Аңлашылды. Һәм берәр төрле салат. Берәр төрле салат, әйе. Һәм дүнәпа салаты. Һәм дүнәпа салаты. Аннан э, яңа ел булгач э, булсын, коктейль эшләрбез. О, ишеттеңме? Коктейль эчәсе бар әле бүген. Я, Мөнир, син нәрсә әзерлисең бүген? Э. Яңа ел кичендә һәм төнендә. Шүлмәктә мин ит пешерәм. Шүлмәктә ит пешерәсең. Шүлмәктә пешерәм, әйе. Итне генә пешерәсеңме, берәр нәрсә белән пешерәсеңме? Анда керә, ит керә. Аннан соң анда керә, суган керә. Суган кереп китә, ит артыннан, я, ит суган керә. Башта ит кереп китә, ахырсыннан суган керә. Аннан соң бәрәңге белән пешерәбез. Бәрәңге чума артыннан шунда, суган артыннан, әйе. Гөмбәне, гөмбә, гөмбәне әзрәк кенә салабыз инде. Кирәк булырмы чүлмәктә? Әйе, кирәк әзрәк кенә, әйеме? Тәмле булсын өчен. Кыздырабыз. Кыздырып. Тәмле булсын. Аннан соң инде ни, бысын чүмәккә куябыз бит. Тутырдык та, әйе. Тутырдык та инде, аннан соң ни? Чүмәкне озатабыз. Мичкә салабыз инде. Озатып. Вокзаллар каршында, әйе. Вокзаллар. Аннан соң ни, әле минем була бүген салат. Салат та буламыни? О! Салат була, әйе. Бу энергетический салат. Шаккаттыра. Энергетический энергия бирә. Бу салат безнең. Бу салатка керә тавык тора инде. Бик энергичный тавык күренеп тора. Бик энергичный, шундый. Заманында энергичный тавык булган. Әйе. Тавык белән апельсин. О, керә безнең. Әле андый бер ашаган. Һәм алма, алма белән шул матур гына итеп пешерәбез. Ә пешерәбез? Пешер, пешер, юк, пешермибез. Турыйбыз. Турыйбыз, аннары шул матур гына итеп, аннары анда салабыз каймак. Бу бит каймак. Әйе, әйе. Болгатабыз матур гына иттереп. Һәм нәрсәдер килеп чыга. Әйе, бик тәмле була. Энергетический бу. Мөнирчә салат. Мөнирчә салат була, әйе. Бездә бит шундый теге ассоциация Мөнир энергия, энергия ул Мөнир. Я сезгә уңышлар теләп калам, әмма уңышлар теләп калам һәм инде безнең спонсорыбыз хакында да берничә татлы, җылы, кайнар сүзләр. Тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Мәсәлән, э, Хәмдүнә апаның интернеты булмаса, сезнең өчен Мин күптән алдым. Интернет бармы? Э, интернеттан түгел. Табаны. Ул табаларны артистлар арасыннан иң беренче мин алып кайттым бер э, аңа бер 5-6 еллар бар. Хәмдүнә апа, бу сүз өчен сезгә тагын 5-6 таба өстәп бирәләр бүген. Алла бирсә. Я, эшкә керешәбез, әйдәгез, киттек, башлап керешәбез. Башларга кирәктер инде иттән. Иттән баш. Бисмилләне әйтеп, әйе. Бисмиллахиррахманиррахим. Менә э, Хәмдүнә апа үзе э, мин бик теге итле, ризыклы яклардан ди инде. Ну, чынлыкта исә бик кызыклы факт белдек әле без аның турында. Ага. Мөнир, менә син үзеңнең балачагын хәтерлисеңдер инде. Хәтерлим. Яңа ел ул пилмән, әйме? Пилмән һәм мандарин. Пелмән, мандарин һәм инде ни? Мантый. Мантый, ә, сездә мантый, о, сездә мантый да бар инде. Оф, шундый тәмле. Ә менә Хәмдүнә апа пилмәнне әле беләсеңме, кайчан гына ашаган әле ул? Әле 80 елларда менә монда Казанга килгәч дип әйтә, дөрес булса. Безнең якта пилмән пешерү юк. Юкмыни? Юк, бәлеш, итле Ничек шулай бәлеш. булды? Ә, итле бәлеш кенә. Б- Пилмән пешерү юк. Ул пилмән пешерү б- м, соңгы елларны гына керде. Бездә Бездә рәхәт. аның урынына нәрсә пешерәләр? Тагын бит әле бар нидер бер ризык менә. Әйткән. Менә бу элек бит инде әйтергә кирәк, бер казан инде ул. Бөтен кешегә. Бөтен кешегә. Бөтен гаиләгә. Э, Минем Гаилә әнкәй зур. кич белән балалар өшмәсен өчен печне ягадыр иде, шул печкә куеп калдырадыр иде, бу чүлмәк белән бөтенесен тутырып. Иртәнгә пешә ул чүлмәк ашы. Бәлеш, итле бәлеш. Бездә э, юк, пельмән соңгы вакытларда керде. Бодай, Менә теге балкан дигән ризыкны әле сездә бар Әйе, дидегез. әйе, баш, баш, ул гомумән Башкортстанда бар. Башкортстанда талкан Әйе. пешерәләр. Бодай. Бодай. Ә, Гомумән теге бер Бодай, бодайдан эшләнә ул. бодайдан гына әзерләнә. Бодайдан яисә бодай булмаса бер айдан ди. Әйе, әйе. Бодай булмаса бер айдан. Э, Мөнир, синең э, бала чагыңнан теге яңа елның берәр якты хатирәсе шундый ук әйт менә безнең теге. Иң беренче тапкыр яңа елны ничә яшьтә хәтерли башладың? Яңа елның? Һәм Кыш абый сиңа кайчан килде? Беренче тапкыр. Сине куркытырга, синең бала психикасына тәэсир Юк итте. инде, өйгә килмәгәннәр иде. Андый бер юк иде ул вакытта, әйме? Мәктәптә, мәктәптә анда инде без юллар шунда мин үтәбез инде. Шундый бәйрәмнәр. Анда инде без болай да бүләк итә, аннан соң инде матур итеп анда ни Шүрәле йөри анда. Шүрәле? Һәм Мөнир, э, юк, без җырчы Мөнир Рахмаевны әмма бала чагында менә нинди образдан беләбез менә ул иң еш кем буладыр? Куянмы, э, мушкетермы, пиратмы? А, мин куян булган. Иә. Куян булган идем. А? Куян булган идем. Иә. Син бик җитез куян булгансыңдыр. Шундый төстә. Куян- Сине куян булган идем, әйе. күп тота алмаганнардыр анда. Куян булган идем, аннан соң э, мушкетерда булдым мин. Әйе. Дөрес әйтәм әллә? Әйе, дөрес. Ну, эшләпәләр каян киткән инде шул. Әйе. Безгә чертей! Д'Артаньян. Д'Артаньян. Әйе. Күбрәк инде ни э, булган идем. шундый ни. Күбрәк чыршы буладыр инде. Э, Күбрәк э, э, булган идем ни э, бүре булдым мин. Бүре булдым, әйе. Аю булган идем. Балчыкта, әйе. Шундый э, Күргәнсең икән, күрмәгәнең әле. бик күрдем, әйе, бик күрдем. Бик күрдем хәлләр. Ә инде без менә Хәмдүнә апа сезнең дә күреп торабыз монда эш бара, ләкин э, балачакның сересе килгән, яңа еллар сездән чыгып узадыр менә. Сезнең якты яңа ел хатирәсе дип әйтик. Бу инде безнең күз алдына китерик 50 еллар, Әйе. 55-ләрме шунда. Әйе. Менә 55-ләр, 56-лар. Әйе. Менә сиңа нәрсә кирәк? Юк, миңа миңа май кирәк. Май, Менә бер яңа ел хатирәсе генә менә мин үзем хакы аны. май ал. Ничегрәк узадыр яңа ел? Май әйе. Без инде яңа ел көне э, әлбәттә п- э, э, чыршы бәйрәмендә әзерлек безгә бер кәнфит, бер прәнник биргән балалар э, заман. Конфет белән бер прәник. Әйе, кенә. ул ул инде п- Зур. Әйе, ул заманына карата. Кабыз әле миңа. Шуннан иртән яңа ел кертәбез инде. А ул Аны яңа ел өй саен яңа ел кертеп йөрибез. Ә, котлап. Котлап. Аның өчен тагын нәрсәдер бирәләр? Нәрсәдер бирә бирәләр инде та- о- шулай ук э, конфеттер биргән булалар инде. Кем нәрсә бирә инде? Йомырка да биреп чыгарган, теге пешкән йомырка Йорттан биреп йортка. чыгарган. Аннан соң көндезен инде яңа елның икенче көнендә тау шуарга чыгабыз. Бөтен авыл баласы. Элек бала чага бигрәк күбәя бит авылда. Әйе. Ул авыл э, менә Шау-гөр килеп торадыр ул көнне. Бөтенесе теге чана белән чыгалар бит инде. Чана шуабыз. Әйе. Бөтенебез дә. Гомумән бик күңелле булган, бу кирәкме сиңа? Бигрәк күңелле булган кебек. Таулар да бик биек. Хәзер кыш көне куйсаң, тау, Таулар тәбәнәк кебек. Тәбәнәк кебек хәзер. Мөнир, син монда мине аңлат әле, син суганыңны кыздырасың башта. Хәзер менә. Эй, кыздырачак ул. Кыздырам, әй, аннан. Ә итне нишләтәсең? Хәзер, хәзер ул әзрәк кызсын, әзрәк кенә. Аннан соң итне монда куям. Итне дә монда пешерәсең. Әй, монда пешерәм, ул тамалар. Әйе. Я, безнең монда инде ит кыйналып бетте диярлек, Хамдин апа. Әзер минем, әзер. Әзер. Хәзер. Моны хәзер нишләтәбез? Моны хәзер кисәкләргә бүлгәлибез. Аны табага, табага салыр алдыннан. Табаны. Таба мондый таба ярыймы? Я, менә шулай бит. Ничек яза Май әзер. Ну, майларга кирәк, шулай бит? Әйе. Так, майлар эчемездән канаты да бар. Хамдин апа, эшли торыгыз. Мөнир. Ә Мөнир бу вакытта мин әле гомумән Мөнир мин беренче күрәм чүлмәккә озатыр алдыннан итне кыздырып алганнарын. Син молодец. Әйе, шулай, шулай минем. Син гел шулай, син гел шулай эшлисеңме? Оригиналь, әйе. Гел шулай. Бәрәңге дә монда китәчәкме? Бәрәңге дә кыздырып алар. Әйдә монда пешереп бетерик тә. Чүлмәккә салыйк Чүлмәккә салабыз бәрәңге. Моны әзрәк мин әзерләдем инде. Яра, яра. Хәзер монда әзрәк пешсен. Бәлкем өстен капларбыз. Кирәкме? Капларга кирәк. Син әйтерсең, яме? Кирәк булмаса, Мөнир. Әйтерсең. Мөнир. Әйе. Әйдә, киттек, соралар. Хәмдүнә апа белән дуэт җырлау теләге ул синдә булдымы, тудымы беренче кемдә? Сорыйк әле. Менә бит әле әйтергә дә онытып торам. Быелны татар җыры 2014-тә. Хәмдүнә апа белән Мөнир Алтын барсы булдылар бит, ә? Янә дә шул дуэт өчен, шул җыр өчен бер картлыкта, бер яшьлектә дип. Мин ул картлыкта дигән сүзне әйтәсем килми инде, ләкин, ну, ләкин ничек дип әйтим, ничек бар шулай. Картлыкның үзенең матурлыгы бар. Гомумән, ул җыр турында әйтеп уза әле менә син беренче әйдә. Сиңа кем киңәш белән, тәкъдим белән чыкты? Минем продюсер Гөлнара Абаева әйтте дә инде, Мөнир, әйдә бер дуэт яздырыйк, мин әйтәм. Әйдәгез яздырабыз, менә минем шундый теләгем бар, бер шундый шундый бик позитив, бик күңелле җырчы белән җырлыйсы килә. Дип әйттең инде син. Әйттем, әйе, мин әйтәм, Хәмзә апа белән җырларга ничек була микән? Риза. Аны син әйттең. Әйе, риза, ризамсыз, юкмы? Шалтыратабыз. Ул идея беренче. Хәмзә апа ничек, ризамы, юкмы? Әйе, ризамы, юкмы? Мин әйтәм, ярар, көтәм. Шалтыраткалар, әйттеләр әле. Хәмзә апа алыр микән, җырны юкмы микән? Риза була. Йо, җырны башта яздырдыгызмы соң әле сез? Әле башта әле җыр юк, просто Юк, башта юк, идея җыр генә юк. бар име? Әй, әй, юк, идея бар иде. Аннан соң без инде күрешкәч, шул җырны яздырдык. Так, Хәмдүн апа сөйли. Төшердек. Менә шалтыратты Гөлнара, әй, нәрсә ди инде бу? Гөлнара нәрсә ди? Мин Мөнирнең теләге бар икәнен ишеткән идем инде. Ул шалтыратканчы. Ишеткән Инде идем. барып җиткән иде. Әйе. Бер дә дуэт җырлаганым булмагач, икеләнеп калдым. Мин әйтәм, барып чыгармы, юкмы дип инде. Әйе. Шуннан соң көйне китерделәр. Көйне китергәннән соң бер ел ятты әле ул. Әйе, әйе. Тотынмадым. Бер ел ятты. Бер дә барып чыкмас төсле тоелды. Шуннан, шуннан, аннан соң инде тәвәккәлләп. Шуннан соң, шуннан соң Гөлнара өстеннән дә төшмәде, бу Хәмдүн апа. Әйдәгез, Давай, әйдәгез, әйдәгез, эшлә инде, эшлә инде, эшлә инде дип. Я мин дә булышым әле Хәмдүн апага. Әйтем миңа, мин дә булышкан инде кайчандыр. Нишләтеп җәябезме? Әй, Без кара җимеш җәябез, таба төбенә. Таба төбенә. Бик тәмле була ул. Шуннан яздырылды бу. Кая язу ди? Мин моны бик озак иттереп өйрәндем. Бер гади генә җыр ул. Мин әйтәм, нәрсә эшләтергә моны? Анда ритм бик. Әйе, шуннан өйдә җырлый торгач, җырлый торгач, җырлый торгач, мин моның характерын таптым. Бу җырны. Бу җырны. Башта бит төшенергә кирәк характерны, әйе. Бу бит бу сәхнәдә бик теге үзен үзе бик матур итеп тота бит инде, әйме? Фасонны тота инде. Фасонный тота. Шушы фасонга бәйләндем мин, фасонга. Бик фасонный егет булып. Әйе, бик фасонный егет булып, менде сәхнә түренә дип. И бу. Аны А, У, И, А дигән исполнение белән җырлап, бик матур килеп чыкты ул. Шундый тагын чын күңелдән. Әйе, ә киләчәктә тагын берәр дуэт булачакмы соң, дәвам булачакмы? Минем бу Андуна Тимиргалиева, Мөнир Рахмаевтан. Яңа дуэт. Яңа дуэт. Менә бу дуэттан соң минем Мөнир белән тагын да бер кызыклырак дуэт эшләргә теләгем бар. Әйе, өметем бар. Барып чыгармы, юкмы? Менә бит 45 ел җырлаганнан соң дуэт башта. Яшь егетләр белән җырлый башладым. Мин аларны крышевать итәм бит, яшь егетләр. Әле алай гынамы соң? 45 ел узгач, алтын барсы булып шулай. Не 45 ел җырлаган җырларга өйрәнгәнмен, алтын барс бирделәр. Хәмдүнә апа хәзерге шулай шаяртып йөри. Соңгысы булмасын, Хәмдүнә апа. Булмасын, булмасын. Хит парадларда беренче урын. Әйе, соңгысы булмасын, яме алтын барсыңмы соңгысы Эй, булмасын. бәгырькәем. Мөнирнең инде әнә ничә инде? Ничә булды синдә? Бишәү булдымы? Бишәү булды инде, әйе. Мөнир, ой, молодец та инде. Бишәү. Хәмдүнә апа, инде бит э, татар җырында Барс Медиа компаниясе махсус сезнең өчен дип әйтик шундый бер номинация булдырды. Татар җыры легендасы. Сез теге мин үзем дә аны шулай дип уйлыйм, менә беләсезме? Сез чып-чын теге төп-тере легенда, легенда әйтәләр инде ул кайчандыр булган әйбер дисәләр дә инде. Ләкин сез чынлап та бик күпне күргән дә, күпне белгән дә, күп юлны үткән дә, күп кенә шактый бөтен э, Рәсәйне дип әйтергә кирәк. Э, иң ерак Рәсәйне дә, э, Ноктасыннан. ерак Урта Азия Урта Азияләр, шәһәрләрендә, әйе, әйе. булган кеше бит инде. Быел әле, узган елны әле Австралия белән Кытайда да булып кайттым. Менә, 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 менә. Легенда дигән сүзгә ничек карыйсыз? Аны халык әйтә бит. Халык әйткәч, халык сүзе хак булыр да. Аллага шөкер, рәхмәт яусын Барс медиага мине шушындый э, зур номинациягә куйган. Мен, мин э, ул турыда уйламадым да. Ә гомумән китап чыгарырга уйламыйсызмы үзегез менә иҗатыгыз Китап, турында менә э, китабым ярты юлда ята, вакытым юк эшләргә. Менә быел 65 яшемне билгеләп үткәч, Әйе. 12 январьда филармония залында Аллаһ бирсә, ныгытып торып тотынам инде китабымны чыгарырга. Ә китапны аны бәлкем кем беләндер эшләргә дә берлектә теге. Эшли торган кешеләрем бар. Бармы? Әйе. Бардыр бит инде ул. Кирәк, чөнки менә мин әле гомумән тапшыруга әзерләнгәндә дә бик күп кызыклы фактларга тап булдым, ия булдым әле. Мөнир дә белмәгән фактлар бардыр әле. Мәсәлән, Хәмдүнә апа безнең дүртенче разряд монтермы әле? Монтажница. Монтажник, Җиһазландыру. монтер дип әйтергә, әйе. Әйе. Монтер дип аны күбесе әйтә, менә багана башына менеп йөргән дип. Күбесе шулай әйтә инде. Дүртенче разряд. Мин автомат телефоннар станциясенең үзәген Йөрәген менә җыйган кеше. Йөрәген җыйган кеше. Апа белән берлектә. Апа белән берлектә, ид апам белән. Аны күбесе теге багана башына Менә дип уйлый инде. Юк, юк. Ул түгел. Телефон үткәргән вакытлар бу инде 60 еллар шулай бит? Бу әйе, ни Богырстан шәһәрендә летчиклар әзерли торган объектта мин эшләдем, станциягә катнаштым. Башкортстанда Учалы шәһәрендә горно-обогатительный комбинатта 2000 абонентка эшләдек. Димәк, хәзерге вакытта, әгәр дә сезне теге эшкә чакырсалар, берәр компания рәхәтләнеп телефон кертеп бирәм мин сезгә дип әйтә аласыз инде. Телефон кертәләр. Минем үземнекен дә минем ни бар, корочка. Телефон кертәләр. Корочка бар. Мин Сиңа Хәмдүнә апа бирдем әллә ул корочканы. Мин не чертежник? Чертежник. Нинди чертежник син? Әлбәттә, безнең шундый ни мәктәптә шундый ни булды? Ничек әйтергә мөмкин? Курсмы, түгәрәкме, нәрсә? Кружокмы? Ике ел менә анда без укыдык. УПК. Ул шул. Миңа кирәк. Миңа миңа кирәк таба такта кирәк. Такта. Такта булачак. Самир апа, аны ал теге тактаны. Тыңлыйбыз, тыңлыйбыз. Менә Рәҗәп, син сөйлә, яме. Һәм менә инде менә анда мин УПК булды дисең инде. Бишлегә бетердем. Ике ел без анда укыдык, чертежник булдым. Чертежник инде минем корочка бар. Шуңа күрә чертежниклар кирәк булса, шалтыратыгыз, яме. Юк, шуңа күрә син әйтмәдең. Үземнең сәхнә костюмнарны башта үзем чертить итеп куям дип. Сызам дип, ә? Э, юк инде, мин үзем. Юкмы, менә бу шляпәнең теге сызыкларын кем сызды? Синдер инде үзең. Әй, бу әле яңа шляпә. Яңа шляпә. Моны каян алдың? Испания, Италия, Мадрид? Юк, Испания, Италия түгел, ни, Казан. Казан. Кытай югары пшалым кая? Казаннан алдым, иә. Яхшы. Э, так. Хәзер минем, минем хәзер ни, әзрәк кенә минем стилем үзгәрде. Әйе. Минем, юк, минем Ничегрәк үзгәрде? Образ калды инде. Стилем әзрәк кенә үзгәрде. Ә стилең ничегрәк үзгәрде? Әйберләр буенча. Хәзер шундый английский стильдә киенәм. Шундый киенәм. Лорд буласың килә инде алайса, ләкин джентльмен. Шулай шугам, менә бик. Э, э, э. Моның белән Мөнир белән. Дуэт җырлау бик э, җиңел булды. Менә э, кеше белән э, сөйләшкән вакытта шул хәтле мөлаем. Мине бер очрашып сөйләшкәннән соң, мине урыслар әйтмешли покорять итте. Йөрәкне яулады инде. Күңелне, йөрәкне. Леп-леп итә башлады күңел. Кунакка чакырдымы соң әле? Кунакларга йөрешәсезме? Кунакларга йөрешергә вакыт юк, концертларда туры киләбез. Концертларда чыгыш ясыйсызмы бергә? Әйе, менә кайда без әле, кайда булдык дигән? Бергәләшеп. Бергәләшеп. Дуэтлар концертында инде җырладык. Моннан соң аңлашыла. Әйе, дуэтлар. Ә башка шәһәрләрдә менә теге Башкортстанда, үзегезнең якларда Менирдән кайткан бармы күрсәтеп? Юк әле, юк әле, юк әле. Туганнарга, абыйларга анда. Башкортстанда абыйлар карады. Ә, Башкортстанда әйе. Башкортстанда. Менә бит, менә бит. Аны Нефтекама каласында абый килде, шуны концертка. Концертка. Бу бала ди, Әйбәт булды. Минем төшемә дә керер инде. Концерттан соң. Концерттан соң бу онытылмас. Үзенең йөгереп йөрүе белән. Үзенең йөгереп йөрүе белән. Хәмдүнә апа, тозладыгызмы моны бераз? Менә хәзер тозлыйм. Инде әйтеп узыйм, кемнәр безнең инде карап күзәтеп бара, менә яңа елга берничә сәгать вакыт калып бара безнең. Әле сез дә өлгерәсез ясарга монда бу ризыкны. Син салга кешесеңме әллә? Әйе. Башта кара җимеш җәйдек таба астына. Әйе. Майладык, кара җимеш, кара җимеш. Ит урнаштырдык, хәзер суган. Хәзер суган әйе. Әлхәмдүлилләһ, хәзерге вакытта менә теге җан дуслар дигән бармы андый дуслар менә кемнәр белән аралашасыз? Бар, сердәш, сердәшем бар. Сердәшләр. Сердәшем бар, бик якын дустым бар, Мөслимә дигән ханым. Мин аралашабыз, мин аларга гел барып торам. Бөтен эш серем шунда. Кунакларга йөрешәбез. Кунакларга йөрешәбез. Әле менә кичә генә кенә очраштык. Яңа елларны бергә каршы аласыз. Яңа елларны бергә каршы алабыз. Мунчалары бар, мунча керәбез. Менә бит. Мунча. Мунча дигәннән, Мөнир, син дә теге мунчага йөрисеңме? Традиция бармы? Һәр елны 31 декабрь без дуслар белән. А? Йөрисеңме? Хәр Бүген бардыңмы мунчага? Юк. Кара. Юк, юк. Син мунчага бармаган кебек. Бүген бармадым. Бүген эшләдем, эштән кайттым әле. Әйе, әйе. Әйе, эш күп. Көн саен эшлибез инде, шуңа күрә шул традиция минем ел Мунчага барам беренче январьда. Ел саен яңа елны сәхнәдә каршы алам. Хәзер тапшырасың, китәсең. Әйе, хәзер китәм. Көтәләр. Көтәләр, көтәләр. Кая киткәнен сорарбыз берничә минуттан, ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. Я, я, дуслар, безнең көрәшебез чынлап та кыза монда. Мөнирнең итләре инде кия түгел, ну, шактый гына кызды һәм кемнәр күрмичә калды, сез аны чынлап та күрмичә калдыгыз. Без чүлмәккә тавык шулпасы салдык. Шулпалы булачак бу. Шулпалы була, иә. Бу бик тәмле, Алла бирсә, ризык булачак. Итен кыздырып салдык суган белән. Тавык шулпасын да хәзер бәрәңгесен дә. Мөнир эш итер, яме ул эшне. Хәмдүнә апа, монда инде сез күрмәгәндә шулай ук суганны турап, кишерне угычтан чыгарып өстенә салдык. Кишер озак пешә, шуңа угычтан. Әйе. Гадәттә турыйм ди инде, әгәр дә вакыт күп булса. Так чорыгыз бит теге бик тиз пешергә кирәк. Шуңа угыч аркылы гына чыгарып. Әйе. Хәзер өстенә кызыл татлы борыч салабыз. Кемнәр Хәмдүнә апаны болгар борычы дип әйтә. Без аны теге татлы борыч дип йөрткән булабыз. Хәмдүнә апа. Бик файдалы. Күптән сорыйсым килә ди сездә. Гали чын персонажмы ул? Түгел инде. Ә? Түгел инде. Кем язды ул җырны? Ул халык җыры. Халык җырымы? Әйе. Халык җыры, аны мин ишеттем инде теге табыннарда ишеттем дә инде, шул теге күңелгә кереп калды. Аннан мин аңа үзем теге төрле нюанслар эшләдем инде. Хәтта нюанслар дип инде. Менә Галигә барам әле, Галигә барам әле. Шул шундай. Әнә шушындай җирләрен үзем обрабатывать иттем. Ул гади генә бер җыр иде, әзрәк инде төс кертеп динамический яклардан әзрәк кенә хәл кертеп җибәргәч, ул бик батыр булды. Ә сез беләсезме, сезнең ул җырыгызга хәтта менә клубларда, төнге клубларда эшли торган диджейлар ремикслар ясатканнар. Ишеттермәделәрме? Мин ишеткәнем бар. Шундый менә зона шундый әйберләр белән. Бәлки шулай эшлиләрдер, но яшь. Бар, бар, эшләр түгел, эшләгәнне мин ишеттем үзем. Лично. Әйе. Бар, Әллә нәрсә булсын, Булат, әллә нәрсә булсын, халык җыры, халык ярата халык җыры. Ә тагын алайса бер инде җырларга бәйләнеп киткәнбез икән, танго турында сорамакчы идем. Танго бит инде татар халкы өчен ят бию, гомумән танго бездә испаннар, аргентиннар анда шул яклары бииләр бит инде аны. Ничегрәк ул танго, на-на-на бию. Җырларга булдыгыз, әйе. Әйе. Ул вакытта идеология этәрде мәллә? Ул вакытта теге кубалылар белән безнең дуслар мөнәсәбәтләр булганда инде. Юк, моны бик талантлы композиторыбыз безнең яши бит Уфада. Роза Сахаудинова. Әйе. Гөлшат апа сүзләренә менә шушы тангоны язган. Ритмы буенча инде мин андый джаз кебекләрне, ана кире танго кебек әйберләрне минем шуңа әвәслегем бар. Әвәслегем. Ошады үзегезгә? Әйе, менә бездә бит джаз җырлап булмый бит инде татарда, юк бит инде. Юк, юк. Ә мин җырлар идем. Ә нишләп җырламыйсыз? Бер проект ясагыз. Бер бер Хәмдүнә Тимергалиевадан джаз альбомы. Рахмаев белән ана белән берлектә. Менә шундый Соң түгел бер кашан да үзегез әйтәсез бит, соң түгел. Шундый тәкъдим ясады әле безнең Лидия Әхмәтова. Әйе. Күптән түгел очрашкан идек, Хәмдә апа, менә шушындай проект эшләргә җыенам ди. Джаз җырлар җырларга килерсеңме дидем. Бик рәхәтләнеп барам дидем, чакыр гына дидем. Менә. Димәк, киләчәктә Алдагы көзгә эшлим диде. Джаз көтеп калабыз. Ә Мөнирдән киләчәктә нәрсә көтеп калабыз, Мөнир? Һаман гел син, менә син һаман бийсең дә бийсең, менә син образга кереп калдың, әле син бераз шаккаттырып биемичә генә басып бераз җырлыйсың килмиме ул сәхнәгә басып? Теге менә, юк, юк, күз алдына килә синең татарча анда солянка. Бөтен кеше көтә. Мөнир Рахмаев чыгалар, чыгаралар рояль өтеп. Чыга Мөнир мондый бабочка белән. Юк, әйе. Әйе, мондый фрак кигән. Шаккатачаклар. Шулай итеп баса да җырлый башлый. Шундый теләгем бар. Халык җыгылачак менә. Бу нәрсә булган бит. Мин халык җырларын җырлыйм. Юк, мин әйтмим халык, син классик җырларны җырла, композитор яшь Классик җырларын җырлыйм мин. Мин бит институтта укыдым. Укыдың, укыдың. Институтка да җырдыңмыни әле? Әйе, җырдым дигән өчен. Әйбәт, әйбәт. Концертлар арасында укырга да җырдыңмыни әле? Укырга да йөрдем. Хәмдүнә апа, гомумән бөтен татар халык җырларының да беренче башкаручысы ул, беләсеңме? Менә җомганы аласың икән. Җомганы Хәмдүнә апа беренче җырлады. 32 җыр халыкка чыгардым. Бөтен кеше тарафыннан. Йөрәгем. Тал бересе шул җомга. Безнең дуслар Мариләр, Галигә барам, Картуф. Картуф, әйе. Ялгыз каен. Кара. Әйдә иркем алып барам. Әйдә иркем алып барам. Әлфия апа җырлыйдыр ие. Так. Мин аны яңача гына әзрәк башкардым. Андун апа. Эх, Мәккә, Мәккә, Мәдинә, менә, менә. Шуларны барысында. Ә башкалар җырлавына ничек карыйсыз инде? Ә күп җырларны миннән соң бу Мәкәрәмәне. Җиренә җиткереп башкара алармы, юкмы яшьләр? Бозалар. Хәлләреннән килмәгәч, тотынмасыннар иде. Ана кире сүзләрне болгатып җырлап бетерәләр. Бөтенләй булмаган сүзләр. Логикасы булмаган. Бу җырга бөтенләй килмәгән сүзләр белән җырлаган кешеләр бар. Шуңа гына минем кәеф кырыла. Юк, шуңа күрә сез җырлагыз, җырлар алдыннан башта килегез Хәмдүнә апага. Борай көен әйттем мин. Борай көен чыгардым. Ул Киңәш алыгыз башта. Әйе, гармунчы Зәки көе безнең нидә ул безнең районда сугыш башланган көнне 20 2 июнь. 2 июнь көнне ул суга батып үлә. Менә шушының җыры бу Борай көе. Аны менә 41 елда. 41 елда. Шуннан аның туганы Алия апа бар, шушы Борайда безнең шушы җырны ул миңа тәкъдим итте. Заманында. Аны Аскын егете бар, мына җырлый. Кем ул? Шайбаков ул минем кияү дә тиешле минем сеңлемә. Теге Артыннан җиргән әллә? Юк, өйләнде, бергә торалар. Өйләнде мени, молодец. Менә ул бөтенләй сүзен үзгәртеп, икенче төрле җырлый, шуңа кәефем кырылып, хәлем бетә инде. Кияүне чакырып бер лимон тактасын укытыр. Син нәрсә кияү, җырны бозып җырлыйсың дип. Безнең Мөнир, озатырга вакыт җиткәндер инде болар, ниме? Безнең вакыт, вакыт. Әйдәгез. Әйдә, әйдә. Әмин апа. Булышыйм мәллә, үзем дә ярдәм итим мәллә. Менә, менә, менә. Монда нәрсә генә шисе калды безнең? Давай, минем отправляем. Мондамы? Әйе. Монда безнең калды апакай бәрәңге. Бәрәңге генә саласыз. Бәрәңге салам, и все, менә шулай итеп. Әйдә, духовкага җибәрәбез. Бәрәңге итләрне кайдан аласыз, чынлап та? Мин авылдан алам, үзебезнең Котлыярдан. Шунда хәтле китерәләрме? Китерәләр түгел, менә кайтканда алып әйтәм. Кайтам да, менә бер кышка җитәрлек алып киләсезме? Менә бер кышка җитәрлек алып киләм. Ә гомумән ит яратасызмы үзегез? Мин ит яратам, сөт яратам, эпи яратам. Авылда нинди табигый ризыклар бар, алар барысы да мин. Ә теге ит ашамаган кешеләргә ничек карыйсыз? Ит ашамыйлар инде, үскәчрәк, өлкәнрәк яшьтә дигән дә бар. Ну, Авыр дигән булалар. Ана менә җылы якларда 146 яшькә җитәләр. Менә ит ашап. Көндә ит ашап. Көндә ит ашап. Бер Шуңа ашыйсыгыз килә икән, тартасыз икән, ашагыз. Әйе, Ходай. Барганда ашарга кирәк ди. Минем әзер. Әйе, Ходай күпме гомер биргән. Белмибез. Белмибез. Ходай күпме гомер биргән, шулай Ой, Хәмдүлә апа, булдырды бит бу. Минем моны почти ашарга да була Мөнирнең чүлмәкләрен. Дуслар, без инде монда күрәсез, э, Хәмдүнә апа белән соңгы штрихларны эшләп киләбез. Э, ягъни бер ит өстенә кишер, суган, кызыл борыч, э, бәрәңге салдык та хәзер. Хәзер өстенә сыр уабыз, шулай бит. Аннан соң менә монда Хәмдүнә апа белән без эшләмәкче идек бер соус. Бер соус. Аңа кирәк. Хәмдүнә апа, мин булышам сезгә, каршы килмәсен. Мөнир алайса ул өлгер теге. Җитез. Җитез биегәндәге сымак. Менә вилкамны алып бирсәгез. Аның өчен без алдык майонез. Менә. Әйе, майонез һәм дә әшмәтән. Бәлки Бу минем өчен зур дәрәҗә һәм Дин апага ярдәм итә. Гомерем буе хыялланган идем, чөнки мин шәхсән җырларны тыңлап үстем, Хәмдүн апа. Рәхмәт. Әйе, так, болгатабыз. Я, Хәмдүн апа әзер, соус әзер. Әйе. Мин сиңа Я, миңа ни, алма алыйм әле, яме, менә монда. Карап тордым. Ул теге тапшыру ахырында ашый торган алма иде, әйдә. Бит мандарин кирәк инде, алыйм әле. А мандарин да кирәк? Әйе, мандарин. Син дә как теләсезсең әллә? Юк, минем минем монда шундый бик бик күңелле салат була. Бик күңелле салат, ярар, кер. Хәмдүн апа, сылыйбызмы? Сылыйбыз, сылыйбыз. Без сылыйсыз, менә. Әйдә. Тапшырдык. Аллага тапшырдык. Нәрсә килеп чыга? Нәрсә килеп? Барайча ит булырмы, казанча булырмы бу? Э, күрербез инде без моны. Хәмдүн апа, сез бит инде безнең пенсиядә. Кенәгәсе бармы? Нәрсә, ул пенсия кенәгәсе нәрсәгә ярдәм итә менә, беренче ярдәм итәме? Юк инде. Бер нәрсәгә дә юк. Юкмы? Теге утка суга түләгәндә дим, транспортта йөргәндә. Транспортта Транспортта йөргән. йөргән юк инде. Транспортта йөргәнгә бар, но миңа туры килми транспортта күп йөрергә. Чөнки минем эшем үз машинам белән йөрергә туры. Гастрольләрдә. Гастрольдә. Әйе, ә болай сер булмаса пенсиягез күпме? Күп пенсия Ой, Ходаем, әйтмим, әйтмим. Бер 30 мең бармы? Ярты елга. Безнең безнең пенсияләр бөтен Россия буйлап бөтен артистларныкы да бер төсле. А, бөтен җирдә. Хоть шул Алла Пугачева булсын, хоть Софья Ротару булсын, хоть Хәмдүнә булсын, бездә бер төсле. Аңа апа, алар белән очрашканыгыз бармы сезнең? Не, Пугачева бит безнең филармониядән эшләде күп вакыт, элегрәк. Чынмы? Вот, 80 елларына. Кенәгәсен яптымы әллә бездә или эшләдеме? Безнең филармониядән эшләде Дворец спорта да. Кристина бәләкәй генә иде. Бик күп мәртәбәләр килде. Аралашканыгыз бар инде? Ну, здравствуйте дигән сүз бар инде. Ну, бик ел теге борын күтәреп йөридер, масаепмы? Юк, юк. О, бик простой. Бик гади. Анасың минем заманда Земляне дигән ансамбль эшләде. Әйе, әйе. Безнең нидән филармониядән. Аннан соң безнең ни? Ни әле андый кызыклы фактны белмәгән идем. Иосиф Кобзоннар килеп эшләде, Сенчиналар килеп эшләделәр. Розенбаум һәрвакыт. Александр Әйе. Сашка. Һәрвакыт. Теге чәчле абый. Беләсеңдер син аны. Әйе, әйе. Әйе, әйе. Хәмдүн апа. Бик әйбәт җырлар. Бу моны хәзер, әйе, духовкага куярга кирәк. Капламыйбыз, нитмибез. Тагып шулай гына. Капласак тизрәк пешә дә инде. Шулай булыр, менә сәбәп. Әйе. Дуслар, кемнәр күрмәде, без монда шулпада салдык. Сез күрмәгәндә генә аны Хәмдүн апа ничегрәк? Сез өйрәтегез. Сезнеңчә булсын инде бу. Болай иттереп ике яклап, әйме? Әйдә, икегә бүләрбез алайса. Әнә, икегә бүләбез. Әйе, бер. Бер. Һәм икенчесе. Бу нәрсәң инде? Нәрсә шулай шулай бер. Копласаң тизрәк пешә. Шулай дип ышаныйк, әйдәгез. Шулай дип ышаныйк. Шулай дип ышаныйк та. Бераз торгач, ана кире. Кирәк булса ачырбыз. Әйе, аннан соң ачабыз. Алланың рәхмәте. Яңа ел сюрпризы була. Хәзер Хәмдүнә апаның калды монда салат кына әзерлисе. Салат һәм без Мөнир белән күптәннән көтәбез инде ул коктейль дигәнне. Коктейль. Бисмилләне әйтеп озатыйк әле. Мөнирнең Мөнирнең чүлмәге монда инде пешә. Аллага тапшырып без заттык монда бу чүлмәкләрне дә 230-да тиз пешсен өчен. Бәлкем соңрак кысырбыз, 230-да пешерәбез. Хәмдүнә апа, Миңа тарелка кирәк. Тәлинкә, әйе. Мөниргә нәрсә кирәк? Миңа бер нәрсә кирәк, хәзер мин. Миңа? Аннан Коктейль. Миңа коктейль кирәк, әйе. Әй, Хәмдүнә апа. Шампиньонны жарить итеп алырга кирәк була миңа. Пенсияне генә әйтмәдегез инде күпме икәнен, яхшы сезгә калды инде бу сер булып. Хәмдүнә апа, мин әле тагын сезгә беләсезме нәрсә сатмакчы идем? Кар бөртекләре. Монысы эш беткәчтер, инде. Эш беткәч әйтербез. Хәмдүнә апа, сезгә шундый эш булачак, бүген бирем чынлап та кар бөртекләре ясарга безгә. Чөнки Хәмдүнә апа әйтте, әгәр дә төнге 12-дә сәгать 1-дә сорасалар миңа кулыма кайчы белән кәгазь бите тоттырса, мин шундый матур кар бөртекләре ясый беләм. Менә дәлилләп бирәсегез була инде. Хәзер хәзер ул хәтле матур чыга микән? Вакытында без төрле узар. Белмим, белмим, ансын инде хак карарбыз, тикшеребез. Таба кирәкме? Миңа таба таба кирәк, беренчедән. Э, матур тарелка кирәк миңа хәзер. Тарелка кирәк. Бу э, салатны төзәргә. Хәмдүнә апа. Салаты. Э, сез теге нигә ышанасызмы? Кыш бабайга ышанасызмы? Кыш бабайга? Сорыйм әле. Бала вакытта ышана идем. Бала вакыттамы? Әйе. Кайчан теге ышану бетте ул Кыш бабайга ышану? Инде олыгайгач, олыгайгач үзең аңлый башлагач инде аның шундый образ икән аңлый башлагач. Әйе. Пычак кирәк миңа, пычак. Хәмдүнә апа бар бит пычагыгыз. Кая куйдыгыз пычакны? Менә, Хәмдүнә апа яшереп куйган үзе каядыр. Юк, юк, ә менә теге хатлар язу дип нәрсәдер сорау, каядыр нәрсәдер кирәк булса, саны булса әйтәсеңме теге үзең мәсәлән Мөнирдән сорыйк, ә то без Мөнир белән сөйләшкән юк. Мөнир мәсәлән теге ниндидер анда машина алырга телисең дими. Син алыр алдыннан башта теге. Юк. Үзең дә хәзер Кыз бабай килсә, күз алдыңа китерәсеңме? Теге әйтәр бит әле. Здравствуй, Дедушка Мороз, борода из ваты, подари на Новый год BMW X5 дип. Юк, мин не Синең бабай минем янына килсә дә, мин әйт. Син сорыйсың, Кыш бабай нәрсә сиңа кирәк дип. Ипотеканы ябарга. Ә? Бик әйбәт. Булыр иде. Ипотеканы ябып бирсә, Әйе. миңа шуннан да зур бүләк булмас иде. Әйе, аннан соң инде мин Әйе. Путевка. Ял итәргә. Ял итәргә. Ял итәргә елганчы тапкыр барасыңмы? Быел бармадым. Нишләп? Нишләп? Булган иде, бармадым. Ну, эш, эш күп. Эшләйбез, сабан туйлар. Шуны хәтле эшләп инде ипотеканы әллә кайчан ябып бетереп буладыр бит. Юк инде, әкренләп, әкренләп машина алдым менә. Шулай инде. Акча китә, ашарга кирәк, киенергә кирәк. Киенергә кирәк. Дуслар чакыра туйларга, яни бүләк тә бүләкләр алырга кирәк. Шуңа күрә Менә итләр алдым. Кышкамы? Әхмәдулла апа, сез чит илгә ял итәргә барганыгыз бармы? Менә сез бит инде юк. Беләм, Урта Азия, Урта Азия инде, ул димме? Рәсәйнең бөтен төбәгендә сез булгансыз инде анысы. Шулай да теге менә чит илгә, әйтәсе, Мисыр, Төркия. Төркиягә, Анталиягә Салават алып барды. Салаватның анда бит нисе бар? Йорты бар. Әйе, әйе. Салават алып барып. Ял итәр өчен алып куйган. Ял итәргә алып барып кайтты. Шәпме? Шәп. Диңгез буенда, ерак түгел, нәрсә, йорты. Әйе. Лифт белән генә менәбез. Шул хәтле нык ял итеп кайттым. Салаватка рәхмәтем бик зур. Гомумән, Салават дигәннән сез бит бер тиен, бер тиен миннән аның концертларында үзенең үзенең нәрсәсенә алып барды, үз счетына. Бер тиен акча түкмәдем. Эй, ял итеп кайттым. Инде, әлбәттә, аның өйдә теге аш пешерә торган нейсе, өй хезмәткәре бар. Аларны да алып бара апаны, иптәше белән. Ошо бойдан үлем Ходайдан дип яттым. Салават дигәннән сез бит әле бергә каядыр гастрольгә чыгып киткәндә коллективка 17 кешегә анда нәрсәдер әзерлисез аларга, шулай бит? Менә әзерләштергән бар дип әйтик. Әйе, әзерләштергән. Чаллыга баргач без менә анда бит инде Салаватның офисында яшибез. Минем эш бетте. Анда Әйе, офиста. Офиста инде бердән-бер хатын-кыз буларак коллективта җегетләрдән ничек ашарга әзерләтеп ятасың инде. Үзем кыешкан булам шунда аларга ашарга. Ашатырга. Заказ бирәсең, Хәмдүнә апа, бүген әйдә ни мантый әзерлик әле яисә тегене моны. Юк. Яисә Хәмдүнә апа нәрсә әзерли, шуны ашыйлар, сорамыйча. Әйе, менә мин нәрсә әзерлим, шуны ашыйлар. Мөнир, синең эшең беттеме әллә инде? Минем эшем бетте. Син җырла, җырлый торсаң була алайса. Бездә кем эшне бетерә, шул җырлый. Әйдә алайса сиңа бирәм, әйдә, әйдә тикшереп карыйбыз, кызык өчен генә. Мөнир, менә сиңа. Кагаз? Әйе. Кайчым да бар иде. Нәрсә? Менә сиңа кайчы. Син әйдә, кар бөртеге яса, әме? Ана син чагыштырып карыйбыз. Хәмдүнә апаның белән синең Кар бөртекләре туры килерме, кайсыгызныкы яхшырак була? Безнең әле монда эш бетмәде, чөнки шулай бит, Хәмдүнә апа. Син яхшы итеп әзер итер безгә. Мөнир, бүген нәрсә җырлап бирә безгә? Бездә гадәттә кемдер әзерләп бетерә. Җырлый-җырлый эшли аласыңмы? Менә әйдә Кыш бабайга иң бәләкәй чакта җырлый торган җырым. Җырлап күрсәт. Килде ди Кыш бабай, сүзенә утыртты ди. Ә? Нәрсә җырлар иде? Кыш бабайга, әйдә, әйдә, син берәк татар беләсеңдер бит инде. Җырын. Кыш бабайга атылган. Хәзер мин ясап бетерим әле. Ә? Хәзер бер секунд. Менә. Монда ясыйм. Хәмдүнә апа, сез нинди җыр җырладыгыз менә бала чакта? Хәтердә калганмы? Буран дигән җырны җырлап бирик әле. Асын бит әле без җырламадык. Буран? Әйе, әйе. Ну, үзегезне характерлаган бер ике җыр бар бит сезнең. Үзегез язасызмы аны? Безне төшерәләрме? Әйе, төшәбез, төшәбез. Без хәзер төшеп барабыз. Бураннар гомер юлымда ачканнар серле ишек. Тукай көенә тибрәлә күңелдә җырлы бишек. Ә минем менә буран кыз атларда җилеп үткән. Минем әткәй-әнкәемне бураннар кызлы иткән. Ә минем менә борай кыз атларда җилеп үткән. Минем әткәй-әнкәемне бураннар кызлы иткән. Вот менә. Менә. Ә, шулай була ул. Шулай. Ә, ат дигәннән әле Монда бит минем монда. Хәмдүн апаның әтисе ат асраган. Гомер буе атта Гомер йөрде буе әткәй. атта йөрде. ди. Ага. Мин э, әткәй янында чанада, арбада йөри торган малай урынына, малай урынына мин Булдыгыз. булдым. Хәмдүн апа булдырган бит бу Мөнир дә. Э, Менә Карагыз әле. Әйе. Бар балам капканы ач әле, син ачсаң, у юлым уңа дидер, салпы якка салам кыстырадыр әткәй. Әйе. Эй, шуңа сөенеп чыгып ачадыр. Күңеле була. Күңел була. Әнә син әйтә бит әле, син ачкач ди, Булдырдым бит. юлым уңа ди. Әйе. Әнә шушыңа алданып йөгереп чыгып ачам инде мин. Юл уңдырырга. Алайса хәзер теге э, Салават җыр театр кадр гастрольгә киткәндә э, Салават утыра тегендә рульдә. Хәмдүн апа, капканы ач әле. Син ачсаң капканы. Юллар уңа дип. Автобус алдыннан Хәмдүн апа йөреп чыга. Капканы ача, автобус чыгып китә. Капканы ябып куя. Чынлап та шыгрым тулы заллар. Әйе, шыгрым тулы заллар. Кая барсак та. Салаватны бик яраталар. Кая барсак та. Сезне ничек каршы алалар? Әйбәт. Мин электән үзем Электән начар түгел. Электән дә начар түгел. Электә мин бөтен ил буенча эшләгән кеше. Менә яшьләр, беләм хә, бит инде яшьләр менә әле 14-15 яшьлекләр, 20 яшьлекләр ничек? Менә 14-15 яшьлекләр э, Аларга нәрсәдер әйтәсезме сәхнәдә менә инде теге э, үгет нәсихәт дип әйтик. мин Үгет анда, нәсихәт э, сәхнәдән бирергә яратмыйм. Сәхнәдә күп сөйләшү ул матур әйбер түгел. Һәм җырчылар сөйлиләр күбесе. Ну, бу җыры булмаган артистлар сөйли инде ул. Ишеттегезме? Рәхмәт бик зур. Юк, юк, Мөнир, син сөйләмисең бит инде. Арада безнең Син бийсең генә. карарга була микән, юкмы? Әйе. Соңгы штрихлар. Мөнирнең эше беткәннән бетте. Сез фасилировка ясыйсызмы? Әйе, менә куям. Салатны матур салатларга. Әйе. Монда эш тә бетеп килә, Хәмдүн апаны кар Бетә, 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 бетә хәзер. Алла бирсә, яңа ел да җитә. 2015 елга нинди өметләр баглыйсыз? Ой, 2015 елга өметләрем күп. Зур программалар әзерләргә. Планнар күп. Вот. 15 ел, ну, Мин җырдан башка яшәй алмыйм. Үзегезне бары сәхнәдә генә күрәсез? Бу сәхнәдә генә күрәм. Сәхнәне ташлап китеп киткән елларым булды. Ник? Ни өчен? Сәбәпләре бармы? Сәбәпләре бар иде. Теге тормыш ыгы-зыгысыннан качасым килгән иде. Качып булмый икән. Үзенекен итә. Сәхнәдән башка яшәп булмый, әйе. Әлхәмдүлилләһ апа буш вакытларында ул кулына гармун алып, гармунда да уйный икән. Син беләдеңме ул турыда? Аллага шөкер. Әтисе бүләк иткән гармунда шулай бит? Минем гармуныма Ничә ел? 49 ел. Бер ремонт кермәгән. Синең гармуныңа ничә яшь? Ничә ел? Минем гармун минем гитара бар. Гитара. Әйе, бу гитарага Высоцкий әле уйнаган ул гитарада заманында. Әйе, әйе. Аннан соң Розенбаум. Әйе, аннан соң, әйе. Бу гитарага, бу гитарага инде ни? 15 ел минем гитарама. Өйдә минем гитара, әле генә, әле. Синеке дип ята инде ул. Әй, бу минеке гитара, мин уйныйм үзем дә. Уйный беләсең. Уйный беләм, монда кай минем гитара. Синең нинди планнар? Нинди нәрсә өмет итәсең? Планнар күп. Киләчәк елдан. Килә, киләсе 2015. Алла бирса, менә гастрольләр. сольный программа белән алла бирсә шундый. Әйт Әйе. Өлгердеңме ни тәки? Катнашам, әйе. Хәмдә ападан да алла бирсә катнашыр. Әйе, алла бирсә әле безнең ни? Анда- Хәмдүнә апаны Салават бирер микән? Ай хай. Ярар, Хәмдә апа үзегез әйтер. Бака барыр. Салават белән без килешәбез, ул миңа рөхсәт итә. Әле безнең бит Хәмдә апа Хәмдә апа Хәмдә апаның юбилей юбилейный концерты була. Берничә атнадан инде, январьда. әйе. Филармониядә. 12 январьда. Гыйнварда Алла бирсә. Январьда, Алла бирсә. Менә анда да катнашырбыз, бергә җырлыйбыз. Чакыру бирсәгез мин дә киләм ансы. Һей, рәхәтләр. Безнең иң популяр. Беренче рәттә кул чабып торырга. Әйе, әйе. Һәм инде ни, яңа альбом менә чыга. Ничәнче ул? Өченче альбом. Әйе. Планнар күп. Клиплар төшерергә. Сәламәтлек ташламасын иң мөһиме. Әйе, исәнлек, исәнлек булсын. Исәнлек булса, бөтен әйбер булыр, Алла бирсә. Һәм юлыгызда беркайчан да теге зур мөгезле кәҗәләр очрап тормасын сезнең. Планнарыгызны боза торган. Рәхмәт. Очраса да бары тик теге үзенең файдалы сөтен бирергә генә. Әйе, әйбәт, әйбәт кәҗәләр генә очрасын. Әйбәт кәҗәләр генә. Мин ни, үгез бит, мин сөзәм. Ага. Кәҗә очраса, әйе, бик игътибарлы булыгыз, сак булыгыз шуңа күрә Хәмдүнә апаның юлына чыксагыз да бары теге чәчәк бүләк итер өчен генә чыгыгыз. Чыгышыннан соң. Дуслар, безнең спонсорыбыз. Монда инде спонсорыбызга кадәр әйтеп узыйм әле мин, тиздән бар нәрсә дә әзер булачак. Алып чыгабыз инде без анда духовкада пешкән ризыкларны, итләрне, чүлмәкләрне. Ә тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны хәтта интернет кибет аша да алырга мөмкин. Берничә минуттан очрашабыз. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне, дуслар. Ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. Менә дуслар, шулай иттереп инде пешеп чыкты безнең ризыкларыбыз. Яңа ел табыны яңа ел кичендә әзер. Пилмән булмаса да итле, бәрәңгеле, коктейльле, монда мин әйтим, чүлмәкле, нәрсә генә юк, салатлы. Яңа ел табынына мин әзер. Әйдәгез, кайсыгыздан башлыйм? Әйдә, менә. Мөнир, әйдә синнән башлыйк әле. Башла. Менә. Әйдә, син салатыңнан. Салатка башлыйбыз. Карагыз, ничек матур итеп салатын бит ул әзерләгән. Эй, Мөнир, булдыра. Шулай инде. Хәмдүнә апа, күрдегезме? Ну, Мөнир, ну, Мөнир. Менә бусын берсен ал, әйе. Бик җиңелчә. Әйе, менә, шулай, шулай. Ничек тәмлеме? Хәмдүнә апа. Тәмле генәме соң? Сез дә ни, әзрәк кушылыгыз. Кая? Хәмдүнә апа сөйләнә әле. Үземнең напарнигым. Яңа ел киче, яңа ел киче булсын. Виноградтан берне алыгыз, әйе. Берне калып куярга кирәк. Мөнир шәп. Ага. Шәп, шәп. Рәхмәт. А, кайнар әле бераз. Әйе, кайнар, кайнар ул, әйе. Так. Монысын әлегә үзем генә кабып карыйм. Әйе, әйе, әйе. Үзем карап. Чөнки Хәмдүнә апа кашык бирмәде. Миңа, миңа күбрәк эләксен өчен. Гөмбә дә салды. Итен, итен эзлим әле башта итен. Ите бар анда, бар, бар. Ите бармы? Эзләп ал аны. Мин итен менә алам, әмма итен, гөмбәсен. Син тагын бер тапкыр рецептны искә төшерә аласың, Мөнир. Бик тәмле, бик тәмле. Итне кыздырып салды, суган белән, бәрәңге, бөтенесе бар. Бик тәмле. Бисмилла киттек әле. Кайнар әле, ай. Менә дигән аш. Шәп дә? Кая? Мин дә. Шундый ите авызда эреп китә. Әйе, эри ул, әйе. Йомшак. Әле өстенә бит аннан соң ул аны гадәп пешеп чыгарга бер 15 минут кала. Өстенә сметан, сыр белән. Мөнир. Рәхмәт. Бишле. Рәхмәт. Болай булгач, Кыш бабайдан сиңа бүләк килә инде. Булган бит. Әле шулпасы да шундый тәмләп Тырыштым, тырыштым. Ну, Хәмдүн апа. Киттек. Хәмдүн апа. Салаттан башлыйбызмы әллә башта? Әллә салаттан. Менә салаттан башлыйбыз. Мөнир, син дә әзерме салатка? Әйе, минем әзер. Кисеп бирим әллә? Мине, мине мактагыз әле. Хәмдүн апа, Хәмдүн апа салаты дип. Мине мактагыз әле. Дия дия, ашадым гөбә дия. Әйе. Мөнир, киттек. Әллә син. Мин беренче. Әйе, син син беренче бул. Мин беренче. Менә бу гөмбәләрен, гөмбәләрен үзем кыздырдым бит. Хәзер мин. Тәмле булган. Аша бетер. Тәмле булганмы? Бигә булган бу. Искиткеч. Искиткеч. Менә бу берайча итне ашап карыйсы килә бит инде хәзер. Әйе. Шуннан гына алыйкмы әллә? Шуннан гына, бер. Бер. Бәрәңгесен башта. Мин сырлы бөтен ризыкны яратам. Бәлкем үзем сырлы булмагангадыр инде. Әйе. Ите кисәкләп кисәкләп менә шунда пешердек. Җәйдек ул итләрне без э, кара җимеш өстенә. Шуңа күрә бер ягыннан кара җимешнең тәме дә монда сеңгән булырга тиеш. Менә ит миңа гына, әйеме? Ярар. Биреп тора. Биреп тора. Шундый йомшак. Авызда эри шулай ук. Булды, Мөнир, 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 Мөнир. Җитәр, кайткач ашарсың, яме? Әйе. Юк, юк, бирмичә торыйм әле. Бир инде, әйдә, бир. Калмасын. Күңелеңдә. Менә бит. Ага. Нәрсә дип әйтим? Монда э, ниндидер Менә э, ә, коктейль, коктейль бар бит әле, әйеме? коктейль. Башта әйтим инде теге сүземне. Бер. Бу коктейльне тиз генә рецептын әйтәбез. Әйе. Э, Монда туңдырма мороженое дибез, сөт һәм җиләк. Җиләк. Тура җиләге. Э, Шикәр. Әйе, һәм шикәр. Сөт. Сөт. Барысын болгатасың да блендер белән 3 секунд һәм коктейль әзер. Яңа ел коктейле. Минем монда ниндидер э, җиңү билгесе берегезгә куя алмыйм, чөнки икесенең дә салатлары да шәп. Шундый тәмле. Болар да пешкән. Итләр, бәрәңгеләр пешкән. Әзер. Шуңа күрә инде монда бүген сезнең тырышлык, сезнең уңганлык, сезнең талант җиңде. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Әле башта э, бүләкләребезне, әйдә бүләкләрне тапшырырга коктейльгә аннан соң гына. Бүләкләр була. Хәмдүнә ападан башлыйм әле, яме? Хәмдүнә апа сезгә. Шундый. Бүләкләр. Таба да бар безнең монда. Таба э, спонсорыбыздан. Кукмара металл савыт саба сауда ачык акционерлык җәмгыятеннән бар татлы компитләр дә истәлеккә бездән э, истәлеккә ТМТВ каналыннан йомшак мендәр дә бар. Гастрольдә йөргәндә баш астына куеп әле бер әле бер 15-20 ел әле гастрольдә сезгә йөрергә дә йөрергә рәхәт. Амин, Яме? амин, Хәмдүнә апа, амин. иң изге теләкләр белән Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә рәхмәт. килгәнегез өчен. Ага. Без сезне яратабыз. Һәрвакыт шулай иҗат итеп торыгыз. Безне берсеннән берсе кызыклы шедеврларыгыз белән сөендерегез. Рәхмәт. Музыкаль әсәрләрегез белән һәм шундый ук музыкаль һәм дә бик тәмле, бик тәмле э, күчтәнәчләр сиңа да менә Рема. Зур рәхмәт. Сиңа бик зур рәхмәт. Уңышлар бергә бергә иҗат итеп шулай иттереп күрешеп, очрашып торырга язсын э, телеэкраннарда һәм дә әлбәттә инде радио, телевидениедә дип әйтәсем килә. Дуслар, әгәр дә сез безнең бүгенге рецептларны күреп язып өлгермәгән булсагыз, аларны сез укый аласыз. Ирек майданы газетасыннан язылу индексы 16886. Я, Бездән изге теләкләр, әйдә, котлаулар сездән. Хәмдә апа. Тамашачыларыбызга. Хәмдүнә апа. Яңа ел э, э, шампансыз, коктейльсез булмый. Әйе, менә коктейль бар. Иә. Э, Чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Э, Тамашачыларыма э, бик рәхмәтлемен. Ничә еллар эшләү дәверендә алар һәрвакыт мине җылы итеп каршы алдылар. Сәламәтлек телим. Изге теләкләрем. Бигрәк тә бигрәк шушы яңа ел сезгә э, зур шатлыклар алып килсен. Рәхәт итеп яшәгез, бай булыгыз. Амин. Э, Алкышлар, әйе, рәхмәт бик зур. Әйе. Э, Хөрмәтле дуслар, э, чын күңелдән э, әйтәм, Булат сиңа рәхмәт, чакырганың чакырганың өчен бик зур рәхмәт һәм Кил генә чакырып торабыз. Әйе. Һәм инде э, чын күңелдән котлыйм э, тамашачыларны э, яңа еллар белән. Яңа саулык, тазалык, байлык сезгә телим. Гаилә бәхете. Һәм инде без сезне Алла бирсә киләсе елда яңа җырлар белән шатландырырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Алла бирсә, яңа ел белән! Яңа ел белән! Яңа ел белән, дуслар! Яңа ел белән! Е-хе-хе!